Дәвам итәбез. 528 хадис ан Самурата ибн Джундуб أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا قمتم إلى الصلاة فلا تسبقوا فقارئكم بالركوع والسجود ولكن هو يسبقكم. Самурата ибн Джундуб хәбәр итә, Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, әгәр берәрегез намазга басты икән, монда җәмәгать намазы турында сүз бара. Әгәр берәрегез намазга басты икән, үзенең намазында Үзенең намазында имамны уздырмасын. Уздырмасын, рукуг белән дәген, суҗуд белән дәген уздырмасын. Валякин хуа ясбикукум. Ләкин кем уздыра? Имам уздыра. Кем уздыра? Имам уздыра. Шуңа күрә бу сүзне, бу хадиснең мәгънәсе, әгәр җәмәгать намазына бастыгыз икән, җәмәгать намазының бар имамы. Җәмәгать намазының бар мәэмуннары. Имам ул кем намазны алып бара? Мәэмун ул кем иман арт имам артыннан укый. Шуңа күрә әгәр дә ди, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, намазга бастыгыз, имамны рукугта һәм суҗудта уздырмагыз. Ләкин ул уздыра. Хәзер бу сүзләрне аңлатып китәрбез. Шуңа күрә җәмәгать намазының кагыйдәсе бар. Җәмәгать намазының кагыйдәсе бар, ул да булса имамга иярү. Ул да булса имамга иярү, чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям фа иннама җугилал имаму ли ю'тамма бих. Чынлыкта имам аңа иярү өчен куелды. Чынлыкта имам аңа иярү өчен куелды. Нәрсә ул имамга иярү? Ягъни намазны имам укыган шикелле укыйбыз. Әгәр намазны имам шикелле укыйбыз, бар тик имам гөнаһ эшләмәсә. Әгәр гөнаһ имам ниндер гөнаһлы гамәлләр кыла икән, намазына әлбәттә без моңа иярмибез, ләкин башка нәрсәләрдә без имамга иярәбез. Без имамга иярәбез. Һәм шулай имамга иярү нәрсә ул? Имамны хәрәкәтләрдә уздырмау. Имамны хәрәкәтләрдә уздырмау, ягъни аның артыннан эшләү. Әгәр дә ул Аллаһу акбар дип әйтә икән, без дә Аллаһу акбар дип әйтәбез. Әгәр ул рукукка китте икән, без дә рукукка китәбез. Шуңа күрә галимнәребез, галимнәребез имамга иярүне дүрткә бүләләр. Ягъни имамга иярү мәсьәләсенә дүрт мәсьәлә чыгаралар галимнәребез. Шушы бер дүрт мәсьәләнең беренчесе имамны уздыру. Икенчесе имам белән бер рәттән эшләү. Өченчесе имамга иярү һәм дүртенчесе мухалифа, ягъни имам имамга каршы килгән гамәлләр кылу. Имамга каршы килгән гамәлләр кылу. Имамны уздыру мәсьәләсенә килгәндә бу харам. Имамны уздыру мәсьәләсенә килгәндә бу харам. Һәм инде хәтта әгәр мәсәлән галимнәребез әйтә, мәсәлән имам Аллаһу акбар дип тәкбир әйтеп имам намазга керә бит. Әгәр берәр кеше имам Аллаһу акбар дип әйткәнче аңа караганда, аңа аннан алданрак Аллаһу акбар дип әйтә икән, моның намазы дөрес түгел. Куми. Аның намазы дөрес түгел. Хәтта кайбер галимнәр әйтә, хәтта имам белән бер рәттән әйтсә дә, аның намазы дөрес түгел дип. Шейх Фаузан хафизахуллах әйтә, бүгенге көндә галимнәребезнең берсе, зур галимнәребезнең берсе әйтә, хәтта кеше имамны рукугта, суҗудта уздырса да, аның намазы дөрес түгел ди. Аның намазы дөрес түгел ди. Күз алдына китерәсезме? Шуңа күрә имамны уздыру ул гына, хәтта кайбер хәрәкәтләрдә без имамны уздырсак, безнең намазыбыз дөрес түгел. Безнең намазыбыз дөрес түгел. Имамны уздыру, ягъни имам ниндер гамәлләр эшләгән чагында аңа карап, аңа аннан бер мәсәлән, имам басып тора кыямда. Һәм Аллаһу Әкбәр дип рукухка төшеп китә. Рукухтан сәмига Аллаһу лиман хамида дип торып өлгерми инде башкалар инде торып басалар. Тураялар. Бу имамны уздыру була. Һәм кызганычка каршы бүгенге көндә мондый хәлне күп күрергә туры килә. Мондый хәлне күп күрергә туры килә. Һәм инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям башка хәдистә әйтте: Әмә яхшәлләзи ярфагу рәсәху кабләл имами ән яҗгаләллаһу рәсәху рәсә химар. Әллә ди, имамнан беренче, ягъни уздырып башын күтәргән кеше, Аллаһ аның башын, ягъни аның сурәтен ишәккә әйләндерер дип курыкмас микән ди. Бу сахих хәдис килә. Һәм галимнәребез әйтә, ишәккә уздыру, ишәк моның мәгънәсе, кайбер галимнәребез әйтә, ишәк нинди, ишәк белән нинди хайваннарны тасвирлыйлар? җүләр, ягъни акылсыз. Ягъни Аллаһ субхана бу кешенең акылын алырга мөмкин, ягъни диннән динне аңлауны алырга мөмкин. Шуңа күрә имамны уздырырга ярамый һәм без кызганычка каршы мәчетләрдә моны күп күрәбез. Бигрәк тә олы кешеләр уздыралар, ашыгалар, ашыкмагыз, имамны уздырмагыз. Ачыгыз әле тәрәзне, кешеләрне. Монысы беренче мәсьәлә булды. Имамны уздыру. Икенче мәсьәлә имам белән бер рәттән эшләү. Ягъни имамнан алдан да түгел, имамнан арттан да түгел, имам белән бер рәттән эшләү. Алай да ярамый. Алай да ярамый. Имам белән бер рәттән бер вакытта эшләргә ярамый. Имам артыннан эшләргә кирәк. Өченче мәсьәлә имамга иярү. Имамга иярү монсы дөрес. Монсы дөрес. Мәсәлән, имам Аллаһу әкбәр дип рукуга чыгып китте, без дә аның артыннан Аллаһу әкбәр дип рукуга чыгып китәбез. Имам Аллаһу әкбәр дип сәҗдәгә китте, без дә аның артыннан Аллаһу әкбәр дип сәҗдәгә китәбез. Һәм шулай ук, һәм шуның шикелле һәрбер гамәлебездә, һәрбер гамәлебездә имам артыннан иярәбез. Бу ир кешеләргә дә кагыла, хатын-кызларга да кагыла. Мәчеттә укыган җәмәгать намазына да кагыла, башка җирдә укыган җәмәгать намазына да кагыла. Җәмәгать намазында ике кеше булса да, 100 кеше булса да аерма юк, аңлашылдымы? Шуңа күрә дөресе имам артыннан иярү. Ләкин имам артыннан иярү шулай ук кешеләр монда да э, ничек аңламыйлар, ничек иярергә соң? Ягъни Сразу аның артыннан китергәме? Бераз көтеп торгамы? Имам Аллаху әкбәр дип рукуга чыгып китте икән, шунда ук рукуга чыгып китәбез. Ләкин э, монда бер бик мөһим мәсьәлә бар. Имам артыннан ничек иярәбез? Колак беләнме, әллә күз беләнме? Ничек уйлыйсыз? Колак беләнме, әллә күз беләнме? Син күз белән, син колак белән, син колак белән. Ничек иярәбез? Колак белән. Галимнәребез әйтә, имам артыннан күз белән иярәбез. Имам артыннан күз белән иярәбез. Ягъни безнең бит имам каршыда тора, бигрәк тә беренче, икенче сафта торган кешеләр. Шуңа күрә имамны күрәбез икән, рукугка төшеп киткәнен. Шул вакытта ул, мәсәлән, Аллаһу әкбәр дип әйтергә мөмкин, ләкин әле ул вакытта Чыгып китмәскә мөмкин, шулаймы? Шуңа күрә имам рукугка бөгелгәнен күргәннән соң күзебез белән шул вакытта без дә рукугка китәбез. Хәтта безнең хәдисләр килә, э, сахабалар әйтә, без пәйгамбәребезнең башын сәҗдәгә куйганын күргәнчегә кадәр сәҗдәгә китми идек ди. Сахих хәдис килә. Шуңа күрә э, имам сәҗдәгә киткәнен күр, сәҗдәгә төшкәнен күргәннән соң без дә сәҗдәгә төшәбез. Без дә сәҗдәгә, сәҗдәгә, сәҗдәгә төшәбез. Шуңа күрә монысы Тагын бер мәсьәлә. Ләкин без әйттек, имамны кем күрә? Беренче, икенче сафта булган кешеләр күрә. Ә кеше бишенче сафта укыса, унынчы сафта укыса, менә бигрәк тә э, зур мәчетләрдә, ул бит имамны күрми, аңа нишләргә? Кем әйтә? Ничек? Наам. Әйе, дөрес. Ягъни бу кеше кемгә ориентир ясый? Алдагы торган сафка. Алдагы сафның рукугка чыгып киткәнен күрде икән, ул дагын рукугка чыгып китә. Монысы әйтик, имам артыннан иярү һәм э, монысы дөреслек. Һәм дүртенче мәсьәлә, имамга каршы килгән гамәлләр эшләү. Кайбер кеше имамга иярү мәсьәләсендә, ягъни имамга каршы килгән мәсьәлә эшләү бик каты соңа калу. Мәсәлән, имам рукугка чыгып китте. Бу да кеше рукуга чыгып китә, ярар. Имам торып басты, самигаллаһу лиман хамида, самигаллаһу лиман хамида торып басты. Имам китте сәҗдәгә, беренче сәҗдәгә китте. Сәҗдәдә имам дога ясаудан, сәҗдәдән торып утырды. Ә ләкин артында укучы кеше белә, пигам Аллаһ пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, кешенең Аллаһка иң якын вакыты кайда диде? Сәҗдәдә диде. Шуңа күрә сәҗдәдә күбрәк дога кылыгыз ди. Һәм бу кеше сәҗдәдә дога кыла. Имам инде торып басты, ә ул сәҗдәдә дога кыла. Бу дөресме? Юк, бу дөрес түгел. Бу имамга каршы килү. Чөнки имам инде бүтән хәрәкәттә, ә син әле шу һаман шушы хәрәкәттә. Ягъни имам эшләмәгән хәрәкәтне эшлисең. Шуңа күрә имам артыннан күп соңа калу монысы да дөрес түгел. Шуңа күрә иң дөресе, тагын бер тапкыр әйтәбез, Имам әйтте икән, имам артына шунда ук имам эшләгән гамәлне эшләү. Имам эшләгән гамәлне эшләү. Аңладыгызмы? Аңлашылдымы? Э, әйе, монысын укыдык. Торып торыгыз. Әйе, бетте. Аллаһу алям.